Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Толпанлар әлі дә уяу. Сезон башыннан бирле Түбән Кама районында 351 очрак теркәлгән. Кечкенә танк хәрбиләрнең зур ярдәмчесе, солдатларга чираттагы гуманитар ярдәм партиясе җибәрелде. Көн кадагында мөһим мәсьәләләр. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә актуаль сораулар күтәрелде. Мәгарифкә багышланган гомер. Людмила Вахитова Түбән Кама муниципаль районы алдындагы казанышлары өчен медаленә лаек булды. Истәлекле дата. Түбән Камалар һава десанты гаскәрләре көнен билгеләп үттеләр. Түбән Камалар 76-нчы гвардия десант-штурм полкының 104-нчы полкына гуманитар ярдәм җибәрделәр. Онда көн күреш кирәк яраклары, маскировка шелтәрләре белән бергә махсус техника да бар. Кечкенә танк пульттан эшли. Алар солдатларга тиешле урыннарга азык-төлек, дарулар илтеп җиткерергә һәм ярылларны ташырга ярдәм итәләр. Тиешле йөкне алып барырга Татарстан десантчылары берлеге ярдәм итә. Әлеге кечкенә танк хәрбиләрнең зур ярдәмчесе. Медикаментларны ташы, яралыларны ут ялкыныннан чыгарала. Кыскасы, куркыныч булган урыннарга кыю керә, пульттан эшли. Шундый ике техника Түбән Кама хәрбиләренә җибәрелә. Спецтехнику передали неравнодушные. Махсус техниканы битараф булмаган иганәчеләр сатып алды. Ул мәгълүматларны ачыклау, кирәкле әйберләрне ташу өчен бик уңайлы. Аның бронесы гомерләрне коткара ди, игелекле йөрәкләр волонтерлар төркеме җитәкчесе. Тиешле йөкне хәрбиләргә алып барырга Татарстан десантчылары берлеге булыша. Алар Түбән Кама волонтерлары белән һәрдаим хезмәттәшлек итәләр. Бу юлы махсус техникадан тыш көн күреш кирәк яраклары, маскировка шелтәрләре дә алып баралар. Түбән Камалар алгысызлыктагы хәрбиләргә даими ярдәм итәләр. Изге эшкә теләге булган һәркем кушыла. Гуманитар ярдәм җыю пункты Химиклар проспектындагы 72 адресында урнашкан үзәк көн саен эшли. Гөлия Нигъматуллина, Анастасия Шакирова, НТР яңалыклары. Кадрлар үзгәреше, төзелеш сезонның арадаш нәтиҗәләре, почта бүлекләре төзелеше. Бүген җитәкчеләрнең эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әлеге һәм башка темалар күтәрелде. Бүгенге көндә шәһәрдә 19 күп фатирлы йорт төзелә. Шуларның 4-се социаль ипотека программасы буенча. Планда Химиклар проспектындагы 84-нче йорт каршында 960 укучыга исәпләнгән яңа мәктәп, шулай Прости, Иске Чишмә һәм Түбән Уратма авылында почта бүлекләре төзү. Киңәшмәдә СТОСның яңа җитәкчесен дә тәкъдим иттеләр. Бу вазифага Айдар Гыйләҗев билгеләнде. 2021 елдан ул Нефтехим Арена боз сарайында директор булып эшләде. Ратмир Билеев Түбән Камаларны һәм шәһәр кунакларын беренчеләр йортына кунакка чакырды. Объектның рәсми ачылышы 15 августта узачак. Сезон башыннан бирле Татарстанда 6800-гә якын кешегә толпан кадалган. Шуларның 351 очрагы Түбән Кама районында теркәлгән. Узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда зыян күрүчеләр саны кимегән. 2025 елда 8926 кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Иң күп очраклар Казанда, Ярчалда һәм Әлмәттә ачыкланган. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бөҗәкләр күбрәк табигать зоналарында, бакчаларда һәм шәхси йортлар янындагы территорияләрдә очрый. Барлык мөрәҗәгатьләрнең 85%-тан артыгы нәкъ менә шушы урыннарга туры килә. Келесі мәгълүмат машина йөртүчеләр игътибарына 5 августтан 7-сенә кадәр Химиклар проспектының таг ягында транспорт хәрәкәте тулысынча туктатыла. Бу төзүчеләр проспектыннан Вахитов проспектындагы Бөҗрага кадәрге участокка кагыла. Бөкеләрне киметү өчен юлның җөп ягында 2 яклы хәрәкәт оештырылачак. Вакытлы уңайсызлыклар асфальтның өске катламын җәю эшләре башлану белән бәйле. Автомобильчеләрдән маршрутларын алдан ук планлаштыруларын һәм юл билгеләрен таләпләре үтәүләрен сорала.
Безнең чыгарылышларны Интерның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камда һава десанты гаскәрләре көнен билгеләделәр. Быел аның оешуына 96 ел тулды. Әлеге бәйрәмне Зәңгәр биретлар көне дип тә йөртәләр. Быел алар сугышчы интернационалистлар һәйкәле янына җыелып, батырларны искә алдылар һәм бер-берсен бәйрәм белән кутладылар. Тулырак алдагы материалда. Торжественном митинге, посвященном празднованию 96-й годовщины. Тантаналы музыка яңгырый, күптән күрешмәгән десантчылар бер-берсен сәламлиләр, бәйрәм белән котлыйлар. Менә шулай Зәңгәр биретлылар ел саен 2 август көнне һава десанты гаскәрләре көнен билгеләргә җыелалар. В семье ВДВ никто не служил, но... Мин 23 елдан алып 24 елга кадәр хезмәт иттем. ВДВда хезмәт итү минем холкымны үзгәртте. Ул элиталы гаскәр дип санала. Кечкенәдән шунда барырга теләдем. Абыем да анда хезмәт итсәң, чын ират буласың дип әйттем. Түбән Кама егетләре дә бар иде. Хәзер алар белән дуслар ди десантчы Салават Нәбиуллин. Десантчылар көнендә тантаналы митингка Зәңгәр биретлылар гына түгел, төрле вакыйгалар барышында һәлак булган батырларның әниләре, якыннары да җыела. Аларны 1 минутлык тынлык белән искә алалар. 96 лет прошло. Һава гаскәрләре десанты барлыкка килгәнгә 96 ел узып киткән. Әлеге гаскәрләрдә хезмәт иткән иратлар алар җитез, кыю һәм үз сүзендә торучылар. Һәм бүгенгә махсус хәрби операция барышында да 111 десантчы Россия герое исеменә лаек булды. Өлкән буын исеменнән барыгызны да бәйрәм белән тәбриклим ди Григорий Китанов. Түбән Каманың хәрби комиссары Газинур Сиддиков бүген әлеге гаскәрләрдә хезмәт итүчеләрне бәйрәм белән кутлады. Берничә кешегә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Десантчылар көненә багышланган митинг сугышчы интернационалистлар һәйкәле янында узды. Ахырдан ул чәчәк бәйрәмнәренә күмелде. Ә десантчылар әле озак вакыт таралышмыйча аралашып тордылар. Рошне Сибатова, Анжелика Степанова, НТР яңалыклары. Түбән Каманың 60 еллыгы уңайыннан шәһәр һәм районның 2 күренекле шәхесе Түбән Кама муниципаль районы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләнәчәк. Алар арасында рус теле һәм әдәбияты укытучысы Людмила Вахитова да бар. Ул бар гомерен яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Хәзердә Евгений Королев исемендәге политехник көллияттә хезмәт итә. Моннан тыш беренче төзүчеләр музей җитәкчесе буларак шәһәр тарихын өйрәнү һәм аны киләчәк буыннар өчен саклау эшенә зур өлеш кертә. Бүләкләү тантанасы шәһәр көнендә 15 августта узачак. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән, имин булыгыз.